Кунаклар кайтырга тиешләр ие. Ә бездә, дуслар, кунак кайта башласа, безнең өйдә атна буе өйләр җыеш баштан. Атна, как будто без гел шулай чиста яшибез, а? Әти белән әни тотындылар ремонт ясарга. Аппак стеналар, малай. Әни аппак челтәрләр алып кайтып элде, теге матур мендәр тышлары чиккән, утыртып куйды. Ну, галәмәт матур булды. Кайттылар кунаклар. Бик солидно гына иттереп менеп киттек Сабантуйга. Әби өйгә калды. Әбигә 80 яшь, аны алып менгән кеше юк инде ул вакытта. Менеп киттек тә, и яңгыр явырга тотынды. Шундый салкын и ул елны. Да, ну, мин әйтәм, бәйрәмегез бәйрәм түгел. Үпкәләдем дә, кайттым да киттем. Кайттым да, өйдә салкын. Салкын булгач, маладис кызлар нәрсә эшлиләр? Пичне ягып җибәрәләр. Только аның нәрсәсендер тартып чыгаралар, оказывается, баштан. Маладис кызлар, аны бит кем белгән соң? Ай, дуслар, кабызып торып җибәрдем пичне, име? Менә буквально бер 30 секунд вакыт үтте микән, малай шартлады. Бер ишеге атылып чыкты кухня ягына, икенче ишеге теге ремонт ясаган бүлмәгә. Бер мизгел эчендә менә өйне өйме манып алган кебек малай, бер ак әйбер дә калмады. Кап-кара. Ах, анаңны дидем дә чыгып чаптым инде мин. Может, мин Сабантуйдан вообще кайтмагандыр. Мине күргән кеше юк бит. Шундый курыктым, белсәгез. Мунчага барып битләрне юдым да, Саҗидәләрнең тополь төбенә чыгып утырдым. Әтиләрнең кайтканнарын көтәм диген. Кайттылар. Әй, матурлар, белсәгез тигеле. Әтисе, әнисе дип, менә шундый идеаль гаилә, вообще талашмыйлар, вообще. Култыклашып кереп киттеләр өйгә. Бер минут вакыт үтмәгәндер, момент нормальләште. Әти сразу үзенең халәтенә кайтып утырды. Акырыш, бакырыш, талашалар тигеләр. И мин кайтып кердем. Әй, Аллам, мин әйтәм, Ходай бәндәләре, нәрсә эшләдегез инде? Бер минутка өйне калдырырга ярамый шушыларга. Белмим, ди әни әйтә. Кызым, кайтсак, шушы нәрсә булгансың монда, дим. Тегеннән әби чыгып килә. Әби бит инде бер әйбер белми. Нәрсә булды соң, балалар, нәрсә? Әти тотынды әбигә кычкырырга. Кычкырма, дидем. Кычкырма, мин әйтәм, кем 80 яшьлек карчыкка өйне калдырып китә? Өшегәндер дә. Кабызгандыр дидем, алар әбине барып бер нәрсә эшләтә алмыйлар. Кстати, әби дөресен белмичә китеп барды ул.